MTV. Hey! Selam! Эфирда топ клип. Оны алып баручы мен Рамил Шарапов каршыгызда. Бүген җырчылар белән экономия хакында сөйләшергә булдым әле. Акча тота беләләр микән? Хәзер барсында ачыклыйбыз. Иң мөһиме, бездән аерылмагыз. Ни кызганыч, сезнең тавышлар җитмәү сәбәпле без бүген Ризат һәм Зинира Рамазановлар белән сау булашабыз. Хыянат җырын соңгы тапкыр карап үтик. Әллә күзләр тиеп, üzülәме өмет, сабырлыкны каян табарга. Яшын уты кебек, күңелләрне телеп, хыянатың керде арага. Ничекләр итеп, буласың ул әйтеп, түзик әле дисең, бергәләп. Әйтүгенә җиңел, онытырлык түгел, хыянатың бит ул хыянат. Ләкин борчылыр урын юк. Хәзер өр-яңа матур клипны карыйбыз. Ошатсагыз җәмәгать, 13-20 номерына тавышлар юлларга онытмагыз. Клипны күрсәт тизрәк. Күңелләрем мөлдерәмә, сагышым сыймый җанга. Күңелем шаркышмый, ашкына синең янга. Сагындым мин, бик сагындым, сагындым Сенсіз ничек кенә сенсіз икән гомер юлларын үтим. Kingliklerimde saksık bulup күренәм мин, керәсең төшләремә. Сагындым мин, бик сагындым, сагындым ни хәл итим. Сенсез ничек кенә сенсез икән гомер юлларын
Kıskanıyorum şikten açtı. Yılımda jırlıyım mene. Şuşu yaktı dünyalarda. Kirek mine singene. Sensiz nişekene sensiz iken ömür yollardan öteyim. Sağındım min bek sandım. Sağındım nihal edeyim. Bir haberine yirgemsin sine. Sağındım canım. Sensine kopmak Ике йөрәк клибы белән хит парадыбыз буйлап алга ымтылучы Руслан Амурус үзен экономиялы кеше дип санамый. Соң әлбәттә инде, экономистка укымаганла ул, шуңа экономит та әйтми. Бәт шул клибын карыйк бергәләп. Син агымсың, мин утсыман, дулкыннарыңда йотлыгам. Ярсу ташкан аңа түзми, яндырам да үзе яна. Син тымышсың, мин утсыман, нозларыңда анытам. Тик бір ұшқын, бір ялғыш сүз, қабынан да яңадан ақыр заман. Ике йөрәк бергә яна, ике йөрәккә бер яра. Уттан алып суга сала, ике безгә бер мәхәббәт һәм бер яра. Сен китәсең ташкын булып, булмый сөйлә, булмый тотып, тузган уйларымны куып, икенче якка уттай чабамын куып. Дарылабыз тәкін кайда, хисләрдән качалмыйк алайда. Күптәннәр кирәк аңларга, яши алмыйк бу мәхәббәттән башка. Бу шашкын хиссе юл булмаса, әйтче ни безнең арабызда. Ике йөрәк бер ялкында яна, ике безгә бер мәхәббәт һәм бер яра. Ике йөрәк бергә яна, ике йөрәккә бер яра. Уттан алып суга сала, ике безгә бер мәхәббәт һәм бер яра. Бу шашкын хиссе юл булмаса, әйтче ни безнең арабызда. Ике йөрәк бер ялкында яна, ике безгә бер мәхәббәт һәм бер яра.
İki yürek birge yana, iki yürekке bir yara. Ottan alıp suğa sala, iki bezge bir mehabbet hem bir yara. İki yürek birge yana, iki yürekке bir yara. Ottan alıp suğa sala, iki bezge bir mehabbet hem bir yara. Римма Никитина бар халыкка үзенең шапоголик икәнен кычкырып тутырып әйтергә кушты. Бөтен акчасын җырчы кием салымга тота икән. Римма хәтта кошелектә булган бар акчаны калдырмас өчен кибеткә кошелексыз гына йөри. Кызлар, Риммадан шәп лайфхак язып куйгыз. Шәп идея. Хатын, син дә язып куй. Yıldızlı kişlerde Күмелген күңелләр хисләргә Бер булып кавышкан сөюләр Мәхәббәт көйлиләр Ашкына, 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 ашкына Киле, киле яннарыма Талпына, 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 талпына Ыш яннарыма Сөйер булсаң гына Җаным килсин яныма Ашкына, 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 ашкына Киле, киле яннарыма Талпына, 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 талпына Ыш яннарыма Сөйер булсаң гына Җаным килсин яныма Онытып дөньяны мизгелгә Алып кит мәхәббәт иленә Һич кемдә юк бары без генә Син һәм мин генә Ашкына, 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 ашкына Киле, киле яннарыма Талпына, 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 талпына Ыш яннарыма Сөйер булсаң гына Җаным килсин яныма Ашкына, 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 ашкына Киле, киле яннарыма Талпына, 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 талпына Ыш яннарыма Сөйер булсаң гына Җаным килсин яныма Күңелдәге хисләр Бер кайчан сүнмәс ул сөюләр Назларга иркәләп бу күзләр Мәхәббәт көйлиләр Ашкына, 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 ашкына Киле, киле яннарыма Талпына, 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 талпына Ыш яннарыма Сөйер булсаң гына Җаным килсин яныма Ашкына, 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 ашкына Киле, киле яннарыма Талпына, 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 талпына Ыш яннарыма Сөйер булсаң гына Җаным килсин яныма Әсхат Дебер Шатырның сылу кыз клибын хәтерлисезме? Мин дә хәтерлим. Иштәлеген дә сөйли алам. Ләкин сөйләмим. Күрсәтәм. Карыйбыз.
Қойнап тұрыр менім қоным. Хак сүлерімні бір тыңлашы. Хак сүлерімні бір тыңлашы. Сендей сылу бар екенін мен білем. Балдай татлы шербет тама тіліңнен. Күліп тұра көзләрің, сихірлілер үзләрін. Ішке білің, қызықтыра. Ауыл қызды шибәрім, шиядыр ерінім. Ник үзәсің үзәгім, жаны ұтта менім. Ер болыр кеші, тексен шындырасың. Түпсіз тирен көзіңде, батып кеттім сенің. Елі қазір яралы, неге сүйіп қарадың. Әйтер сөзім қалмай, сен ажетте алмай. Түнгі бермей хиш, мәхаббат деген күш. Üzülgənim kur, həllərimə kır. Hey, sılı qız, haqlıqı bardır sözümdə. Düşlərimə kirəsin, görünəsin gözümdə. Hey, sılı qız, haqlıqı bardır sözümdə. Düşlərimə kirəsin, görünəsin gözümdə. Hey, Sen kise üzün, sigenlerini süy canım sikimlikiye birilir. Nik koşup gittin bu kadarlı sabırsız. Gerek miken bulu niye bayımsız. İşin tulu sağış kiltir taraşımda. Tirbetem kullarımda lezzetin tananında. Ağır ağır canıma baltıydın şatlanıp gel. Bilip dur yanaylıp kütüp dur yüreğim kilüğün. Başka kızlar ayım bulsa sen kinim. Yakın kil yanlarıma al su gelim. Sen bulursun yenim irken bir günim. Min bulam sagadet ürge şeşin taralıp. Kışalına sarılıp mehebetke uğralıp. Siyip alan birisin, sikimlisin sürlüsün. Mehebetin gözümin bulam yakıtınım. Hey sılı kız, haqlıqı bardır sözümdə. Düşlərімə kirəsin, görünəsin gözümdə. Hey sılı kız, haqlıqı bardır sözümdə. Düşlərімə kirəsin, görünəsin gözümdə. Hey Haq sülərini bir tınlaşı. Sılı kız, haqlıqı bardır sözümdə. Düşlərimə kirəsin, görünəsin gözümdə. Hey Ленар Белый әлі де топ-клип хит парадында үз урынын яулый. Ленарның алға табада біздің білән қалуын тілесәгіз, нешләргә керек? Дөрес тауышлар юллагыз. Біз хәзерге вакытта клибын карыйбыз. Yazındalı eremeğe Akqışlar qaytır indi Tuğan yağım gülde oylap Sağınam şulay seni Sandık aşlı bıl kuşlu Bu benim tuğan ilim Hoşçal kanatlar bir üşe Sen benim tuğan cirim Sandık aşlı bıl kuşlu Bu benim tuğan
Uçar kanatlar biruşe Sen benim tuğan jirem Şitlerde Köpme yürüsem de Tuğan yakka yok dingine Uzilen Uz tuğan yağın Sağınmay iken kimden Sandık aşılı Bal kuşlu Bu benim tuğan ilim Uçar kanatlar biruşe Sen benim tuğan jirem Sandık aşılı Bal kuşlu Bu benim tuğan ilim Uçar kanatlar biruşe Sen benim tuğan jirem Saban tila Жырлы мұңлы Ey ғазиз туған яғы Қоя қалды Ялан аяқ Жүгіріп жүрген шағы Сандық ашылы Бал құшлы Бұ менім туған елім Ұшар қанатlar біруші Sen benim tuğan jirem Sandık aşılı Bal kuşlu Bu benim tuğan elim Uçar kanatlar biruşe Sen benim tuğan jirem Uçar kanatlar biruşe Sen benim tuğan jirem Sen benim tuğan elim Лилия Хайруллина психология белән бәйле китаплар укырга ярата. Менә шуларның берсендә экономияләүгә бәйле фикер укыган ул. Күбрәк акча экономия ясаган сайын үзеңне кысасың, акча туздыргач мотивация барлыкка килә. Ничектер минем башкача. Мин акчаны күбрәк туздырган сайын кредит тизрәк килеп җитә. Мотивациядыр инде ул, әйеме? Мотивация. Клипны карыйбыз. Тынычланырга күптән вакыт Тын алырга, туктарга Теләмим мин сән
Dinara Rahimova өзін бик экономиялы кіші деп атады. Чөнки ул акчаны күктән яумаган яхшы аңлый. Шулай да матурлык салоннары түрлі процедуралар өчен Динара акча жәлләми. Үзеңне карарга кирәк дип саный җырчы. Соң инде ул Динара матурлык салоннарына йөргәч, экономия гомумән бетә. Ярар инде. Клибымны карыйк. Менә Фирүзә Париж молодец. Кибеттән нинди әйберне ошата, барысында алып чыга. Акча тузар өчен инде ул девизы белән яши җырчы. Балаларыма бер качанда акча кызганмаячакмын. Балачаклары матур булып истә калсын ди. Экраннарда Фирүзә Париж клибын карыйбыз.
Келесі басқышта біздің татар эстрадасының зәуіқлы жыршысы Азалия Зиннет қаршылай. Оның жаны қайым жырына түшірілген хислі клибін қарайбыз. Әлбәтті енді тауышлар юлларға ұнытмайбыз. Азалия, оңышлар сеңі. Рәхмәт бүкім Құдайыма Сені мен гүл ұшаттан қояшқа Сен бақадыр баттыршын Иртірміз денгізлерің Иллі капитаның Қағыласым Менім келі Сенің күшлі инәріңа Сенің янда сайрар бұлбұлам Сенің янда мен шатлық қаттылам Ашылансам күлләшсән дә Сені өбәсім келі Бару елны біләсім келі Мұңна көңілден түгілі Бәхетім ол сен генә Жаны қайым керек сен генә Сен тылсымшы алтын балығым Ойнар құяш салқын айым Ішер суыр күн сулар хавам Сенің шифам дару ерек дауам Ашылансам күлләшсән дә Сені өбәсім келі Бару елны біләсім келі Мұңлар көңілден түгілі Бәхетім ол сен генә Жаны қайым керек сен генә Сені генә Менің ерегімді Падишахым Барсигім менің Сені генә Менің ерегімді Падишахым Барсигім менің Ашылансам күлләшсән дә Сені өбәсім келі Бару елны біләсім келі Мұңлар көңілден түгілі Бәхетім ол сен генә Жаны қайым керек сен генә Ашылансам күлләшсән дә Сені өбәсім келі Бару елны біләсім келі Мұңлар көңілден түгілі Бәхетім ол сен генә Жаны қайым керек сен генә Әміне Шахзат Разметов оқшаны керек вақытта қысып, керек вақытта жайып тұта. Мисал үшін, ашарға болса, ақшаны жәләме, әміне түрлі статуэткалар, матур жиһазлар, тузан жиып тұрушы әйбірлер үшін ол ақшаны қыса. Қыса, ақшаны қысып. Шахзат, сенің экономиялау курслары yok mu? Не yazılır idim.
zengerinden Küngelim tıştı erip Yüreğim bilen talaştım Senin atı gel deyip Tek gözlerin zengerinden Küngelim tıştı erip Gözlerinin zengeri Nakmina digenleri Qoradım da aşık buldum Yaratan digengedir Gözlerinin zengeri Nakmina digenleri Qoradım da aşık buldum Yaratan digengedir Zenger kızlar altın şeşler Yılmayı yüzlerinde Sinde hazır minem yürek Kızın zengerlerinde Zenger kızlar altın şeşler Yılmayı yüzlerinde Sinde hazır minem yürek Kızın zengerlerinde Kızlarının zengeri Nakmina digenleri Qoradım da aşık buldum Yaratan digengedir Kızlarının zengeri Nakmina digenleri Qoradım da aşık buldum Yaratan digengedir Sentin yarım par kanatım Xudayım jibergeni Menge mina qarasınlar Kızlarının zengeri Sentin yarım par kanatım Xudayım jibergeni Menge mina qarasınlar Kızlarının zengeri Kızlarının zengeri Nakmina digenleri Qoradım da aşık buldum Yaratan digengedir Kızlarının zengeri Nakmina digenleri Qoradım da aşık buldum Yaratan digengedir Ой, Алмаз Мирзаянов бітінләй ұштансыз екен. Yok, дұрыс аңлағыз. Мен төгіл, өзі шулай дейді. Кибетті әйбір жия да кассаға барып жеткешкене оқшам жетем екен деп ойлы екен ол. Айырша жыршының яшілшелерге, жилек-жемішлерге оқшасы көп кете. Бір қойшанда букет алырға оқша жәлемейешекмін деп тәстеді ол. Шын көңілден бөлек итсәм енді де. Өзегіз аңлағансыздар. Клибін қарайбыз. Тұрмышны сынамайбыз Тұрмыш безне гел сыный Қайғыларны гел санайбыз Шатлықларны санамай Қайғыларда бір шуларда Шатлықларда бір тұрмыш Юққа бір шалап тұрмышны Көрмей қалмағыз ялғыш Ей достым, ник бір шыласың? Тұрмыш матуры бит ол. Сеңа матур инде бүтін нәрсәң бар бит. Уфалла деген тауышқан Құшылар қаша қамышқа Түсе йөрәк түзә икән
Eşe tula sağışqa Ufalla деген tavuşqa Qoşular qoşa qamışqa Ey, tüze yürek tüze iken Eşe tula sağışqa Şulay bu dünya Taң ata da kiş bula Bugün qayğığa şumasın Irtege şatlık tula Suqmaq aşa kişkendeden Unğa da sulğa qarayım Düşte elleni kursam da Бәхетләргә йөрим Уфалла дигән тавышка Кошылар каша камышка Эй, түзә йөрәк түзә икән Эче тулы сагышка Уфалла дигән тавышка Кошылар каша камышка Tüze yürek tüze iken Eşe tula sağışqa Ufalla digen tavuşqa Qoşular qoşa qamışqa Ey, tüze yürek tüze iken Eşe tula sağışqa Ufalla digen tavuşqa Qoşular qoşa qamışqa Ey, tüze yürek tüze iken Eşe tula sağışqa Рамил һәм Рәмилә Хәйретдиновлар гаиләсе акча мәсьәләсендә уртаклык тапкан. Алар артык туздырмыйлар да, экономиялибез дип тә яшәмиләр. Ләкин шулай да бер кайчан да акчаны балалар өчен кызганмыйбыз. Алар бер кемнән дә ким-хур булып йөрергә тиеш түгел диде Рамил. Молодец. Клибыгызны карыйк. Мен душка. Yok, edemeyim birinci. Ramil, Ha? bugün neydi әлі? Бүгін 30-ы. Ütüge 31-i. Ça fait 8 ans que t'es marié. Aujourd'hui sont tes noces d'argent.
Ta femme t'attend à la maison, alors dépêche-toi, rentre. Күрезеші. Қызғанақтай күңілерің ерікте ұшқала ақ Үрмәмішке салынасың якілерні құшақлап Құдай берген бір сүйіне ермеймішке бөлегелеп Сайратиқ әлі сайратиқ бәқіт қышын бергелеп Құдай берген бір сүйіне ермеймішке бөлегелеп Сайратиқ әлі сайратиқ бәқіт қышын бергелеп Николай Bey, pizza yaratasың mı? Yo'qla, babayım o'lib yarata. Nikahımızga 40 yıl. Rahmet olun. Рамил, бүгін ненде кінәлі? Бүгін ненде кінәлі? Жанларыма жан үрәсің, сағышлардан киртәләр. Мин дә сине яшәтермен, уйнымда иргәләр. Ходай биргән бер сөюне, ермишкә бүлгәләр. Сайратиқ әле сайратиқ, бәхет кышын бергәләр. Ходай биргән бер сөюне, ермишкә бүлгәләр. Сайратиқ әле сайратиқ, бәхет кышын бергәләр. Сайратиқ әле сайратиқ, бәхет кышын бергәләр. Бәхет кышын бергәләр. Akbay. Akbay. Достар, енді бір тапқыр ғана айткенім болмады. Тағын бір тапқыр айтам. Топ клип хит парада резидентлары сіздің тауышларыңызны күті. 13-20 номеріне оларының коды білен SMS-лар yolларға ұнытмайбыз. Әліге біз шираттағы мотор клипні қарайтырық. Я, бүгін кім? О, қызлар шәп, қызлар шебер. Үбішу, күрішу, ұшырашулар түйдірді енді. Нәрсе тағлим етесің? Мәхәббәт. Әйдәгіз бұл елы іш мәхәббәткә барып жеткенше хәтлі ойнайбыз. Күзләрің күк кебек, бигрәк матур бүген, бергә мәңге булып яшәрбез. Шулай дигән сүзем истәмикән инде, хәзер бүтәнгә синең гашык булдым. Кочаклама, яратмыйча, яратмыйча, кочаклама. Сизәм күрәм, аңлыйм беләм, йөрәгеңне яргалама. Кочаклама, яратмыйча, яратмыйча, кочаклама. Сизәм күрәм, аңлыйм беләм, йөрәгеңне яргалама. Ташлап киттең нигә, син мине калдырып, чит җирләрдән бәхет эзләде. Йөрәк сыкрап яна, сине күрсәм әгәр, нигә язмыш шулай буталды. Кочаклама, яратмыйча, яратмыйча, кочаклама. Сизәм күрәм, аңлыйм беләм.
озагыраак болдуң акыры. Мин оттырдым. Мин аңа гашык булдым. Бүтән уйландым. Яргалама, кычаклама, яратмыйча, кычаклама. Кызлар булды. Бүген иртәгә мәхәббәт аңлатачак. Ничек шулай булдыра алдың? Авыр булмады. Менә Рифат Зариповка карасаң, ул ашар өчен бөтенләй акча тотмыйдыр кебек. Ләкин ялгышасыз. Рифат бик озаклап, тәмләп ашарга ярата. Мин беләм. Үзен гомумән экономияле кеше булдым дип тә әйтми, сораганга акча биреп, кирәкмәнгә акча тоткан чаклар да булды ди ул. Рифат, кайгырма. Минеке дә булган бар ул. Клибыңны карыйк. Алло? Нәрсә булды, ник алмыйсың? Студияда мин жыр яздырам. Җимга төшерәбезме? Әйе, киләм. Урамнарда ялгыш кына сине күрдем. Бер күрүдә йөрәгемә шундук кердең. Хисләр тулган күңелемә сине бит кирәк. Тоя алмыйм син дип тибә хәзер йөрәк. Ялкынында мәхәббәтең яным дөрләп. Яраттырдың гашык иттең минен нишләп. Юлларымда йөрим сине йөрим күзләп. Бары син дип яши йөрәк. Алло, Рифат, сәлем. Ну кая инде син? Әйбәт бит инде теге җыр. Давай яздырабыз, кил тизрәк. Киләм дигәч киләм бит инде. Киләм. Давай, все, пока. Ялкынында мәхәббәтең яным дөрләп. Яраттырдың гашык иттең минен нишләп. Юлларымда йөрим сине йөрим күзләп. Бары син дип яши йөрәк. Очрашканда күзләремә карамыйсың. Әллә инде сөюемне аңламыйсың. Йөрим хәзер, йөрим җаным сине эзләп. Мәхәббәттән җаннарыма дәва кирәк. Ялкынында мәхәббәтең яным дөрләп. Яраттырдың гашык иттең минен нишләп. Юлларымда йөрим сине йөрим күзләп. Бары син дип яши йөрәк. Тик бер генә күз сал миңа. Өметләр бир тартыла бит җаным сиңа. Сөюләрнең алып мен син күкләреңә. Шакыр мине йөрәгеңнең төрләренә. Ялкынында мәхәббәтең яным дөрләп. Яраттырдың гашык иттең минен нишләп. Юлларымда йөрим сине йөрим күзләп. Бары син дип яши йөрәк. Ялкынында мәхәббәтең яным дөрләп. Яраттырдың гашык иттең минен нишләп. Юлларымда йөрим сине йөрим күзләп. Бары син дип яши йөрәк. Бары син дип яши йөрәк.
Вадим Захаров ақшаны оңға солға таратыр еді, таратмай. Чөнки экономия тамғасы біле туған. Ақшаны бек керек әйбірге генә тотам, түләүләр дә көп дип білдірді жүрші. Экономия тамғасы біле туған, Вадим. Шанам, сен бет өзің теге бір, о-хо-хо-хо, шәп бір копилка қадар. Теге не енді, сен, ашуланма. Шаяртам бұна. Аның менә урамнар бойлатып, гармоннар уйнатып клибын біргелеп қарайбыз. Уралған ауыл кешке рәхәткә кірәсе келмей нинди күңелле үздіріп ойный гармоннарыбыз гүрли урамнар бәйрәм шикелле булды бар иде андый вакытлар сагындырып калды шул ерак үтәсе килә тагын бергәләп урамнар буйлатып гармоннар уйнатып үтәсе килә тагын бергәләп урамнар буйлатып гармоннар уйнатып киң урамнарда тар иде безгә тик ятуларны белмәдек бердә узган чагында гармоннар белән кызлар күзләрен алмады бездән булды бар иде андый вакытлар сагындырып калды шул ерак үтәсе килә тагын бергәләп урамнар буйлатып гармоннар уйнатып үтәсе килә тагын бергәләп урамнар буйлатып гармоннар уйнатып Төшләргә керә капка төпләре кышын-тын яуган кар бөртекләре куркытмадылар хәтта салкыннар кулдан төшмәде бер дә гармоннар булды бар иде андый вакытлар сагындырып калды шул ерак үтәсе килә тагын бергәләп урамнар буйлатып гармоннар уйнатып үтәсе килә тагын бергәләп урамнар буйлатып гармоннар уйнатып үтәсе килә тагын бергәләп урамнар буйлатып гармоннар уйнатып урамнар буйлатып гармоннар уйнатып Бүгінге менә шулар дуслар. Акча дип үлеп булмый, тормыш ямен тоеп, рәхәтләнеп яшәгез дигән теләктә мин Рамил Шарапов сезнең белән сау булашам. Покалар. Дустым, син бит дус миңа һәм Татмус ТВ каналына. Алай булгач, YouTube'ына языл. Тимә, менә монда. Языл инде тизрәк.